Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта популяр җырчыбыз. Татар эстрадасында ул үзенең моңлы тавышы белән инде бик күп тамашачыларның күңелен яулап алган җырчыбыз Зөлфирә Шәйдуллина Мирзаянова. Бик зур рәхмәт. Хәерле көннәр, Рәнҗапа. Ниһаять сезнең белән дә күрешергә насыйп итте. Мин дә бик шатмын, Зөлфирә, менә сезне үзебезнең Бөтен дөнья татар конгрессының Дөнья студиясендә күрүемә. Һәм бәлки кемнәрдер әйтер, ни өчен бу үзе генә бүген дип әйбә. Бик күпләр. Мин хәтта үземдәген сезгә бу сорауны бирдем. Ни өчен мине үземне генә чакырдыгыз сез дип. Менә минем Зөлфирәнең үзен генә күреп, үзен генә каршыма утыртып, рәхәтләнеп сөйләшәсем килде. Алмаз белән инде безнең сөйләшеп утырган бар, әйме аның белән тапшыру эшләгәнебез бар. Әйме ни? Әйе, сез иләнешкән шүгәле. Менә ул турда без шуңа күрә мин аны белми калганмындыр. Кайткачтын һичшиксез карарга кирәк. Аның менә бер сире бар. Әйе бит, алга табансын әйтермен. Инде бүген Зөлфирә, мин сезне үзегезне генә чакырып, сезнең иҗатыгыз, гомумән сезнең эшке дөньягыз турында белергә теләдем. Каршы булмасагыз. Рәхмәт, юк, мин бик риза. Бик рәхәтләнеп килдем. Зөлфирә, менә сүземне шундый сораудан башлыйм әле. Ул бит сәхнә гомумән алганда бик серле дөнья. Шул ук вакытта бик мәкерле. Бик авыр дип әйтсәм. Авыр. Мин хәтта мәкерле дигән сүзне дә кулланам бу очракта. Ник дигәндә, ул кайбер җырчыларны күкләргә чөергә, күтәрергә мөмкин. Кайбер җырчыларны тамашачы каршында сөйкемсез сөяк итәргә дә мөмкин. Әгәр дә менә пафосны сүзләрне алып атсак, менә Зөлфирә Шәйдуллина өчен, Мирзаянова өчен бит, сәхнә ул нәрсә? Сәхнә менә без бүген дөнья тапшыруында бит инеме? Һәм сәхнә дә минем өчен ул бер зур дөнья. Ул мин үзем генә дә түгел инде, хәзер ул безнең Алмаз белән икебезнең өчен бер дөнья инде. Ул тамашачылар, ул безнең яраткан тамашачыларыбыз дип әйтә алам мин, менә чын йөрәгемнән чыгып әйтә алам мин, чөнки безнең башка кешеләрнең концертларына йөрми торган тамашачылар килә безнең концертыбызга. Ул анда безнең туганнарыбыз, анда безнең яраткан кешеләребез, анда безнең дусларыбыз. Менә ул сәхнә мин аннан башка үземне күз алдыма да китерә алмыйм, чөнки мин менә хәтта декретта да нормальный хатын-кыз шикелле декретта да утырмадым мин. Без инде менә Чаллы концертына Алмаз, син декретта булырсың, мин концертларга чыгып китәм, акча эшләрмен, сез бала белән спокойно өйдә утырасыз диде. Һәм инде мин бала табу йортыннан чыкканда 12нче көне менә Алмаз, әйдә Чаллыга бергә барыйк инде, мин алай үзем генә булдыра алмыйм диде. Мин инде әлбәттә ничек инде аңа юк дип әйтим. Мин аны поддержкага дип, ничек татарча, ничек була торгандыр, бергәләп концерт куйдык. Миңа бер дә авыр булмады, чөнки сәхнәгә чыккач, ул гел икенче төрле. Менә бик авыр вакытлар була. Безнең инде әле кичә генә Алмаз белән сөйләшеп кайттык. Без инде өйләнешкәннән бирле безне тормыш то бер якка, то икенче якка менә шулай итеп селки безне. Менә сәхнәгә чыгабыз, безгә рәхәт. Очрадыңда юлларымда, гелсин хәзер уйларымда, азга күрмәсән дә юксына. Ходаемнан бүләк итерсин, миңа шундый кирәк бит син, синнән башка тормыш юк сыман. Тотынышып кулыңа кулга, бәйләгәле уйны уйга, син дип кенә мин җанаттым. Шәшләрне шәшләргә бәйлә, сүнмәслек булсын мәхәббәт, син бит минем очар канатым. Бар канатым итеп тоям, күзләреңә карап туймам, сиңа бәгърем назлап дәшәрмен. Парлы язмыш вәгъдә итәм, тоеп яшәрсең син иркәм, гелсин диеп янып яшәрмен. Тотынышып кулыңа кулга, бәйләгәле уйны уйга, син дип кенә мин җанаттым. Шәшләрне шәшләргә бәйлә, сүнмәслек булсын мәхәббәт, син бит минем очар канатым.
сәхнә белән яшибез, безнең бүтән эшебез юк. Каядыр икенче төрле эшләрдә эшләгәнебез булмады безнең. Алмаз да шушы сәхнәдә яши, мин дә шунда яшим. Шуңа күрә ул безнең өчен бер дөнья дип менә әйтәсем килә минем. Зөлфирә, социаль челтәрләрдә һәр концертыгыздан соң сез тамашачыга рәхмәтле була беләсез. Әлбәттә, әлбәттә. Ләкин мин шундый рәхмәтләрегез арасында, менә сезнең шәхсән сезнең социаль челтәрдәге битегездән әйме шундый җөмләгә төртелеп калдым. Безне артист итеп кабул иткәнегез өчен дип. Менә артист, сез бит инде сәхнәдә, җырчы, димәк сез артист. Ә ни өчен сез артист итеп кабул иткән өчен дип, ниндидер шикләнү бармы, икеләнү бармы, курку бармы? Ни өчен менә андый уй килә? Сәхнә бит инде ул хәзер бик зур, Энҗапа, зур дип әйтүем, бик күп артистлар, артист булып йөргән кешеләр бик күп хәзер. Салават абыяны кызык итеп әйтәйин, бар җырчылар һәм җырлаучылар дип. Менә безнең дә безнең арттан ук киләләр, ничек дип әйтим, үз концертлары белән. Әлбәттә, алар да артистлар, ләкин шул ук тамашачылар киләләр икенче артистларга һәм аны артист буларак кабул итмәгән тамашачылар да бар. Әй, син дип, менә шулай итеп, тамашачы сине хөрмәтли артист буларак, алар безгә сез дип эндәшәләр. Алар килеп син, менә шулай итеп, ничек дип әйтим инде, хөрмәт итеп эндәшәләр алар безгә. Алар безне хөрмәтлиләр. Шуңа күрә без дә үзебезнең йөзебездән инде аларны да хөрмәтлисебез килә. Безнең ничектер әйтим, взаимное понимание тамашачыларыбыз белән. Шуңа күрә алар безне һәм без аларны хөрмәтлибез. Менә Зөлфирә, беләсме, мин үземнең танышларымнан шундый сүзләрне ишеткәнем бар. Бу чынлап та мин алар белән килешәм. Соңгы вакытта, менә шушы соңгы 1-2 елда дип әйтимме, бик күп тә түгел әле ул. Сезнең ниндидер менә иҗади мөмкинлекләрегез үзгәрде. Минем. Әйе. Үзегез сизәсез микән, юк микән? Сезнең ул тавышыгыз да үзгәрде. Сезнең тавышыгыз ничектер тагын да иркенрәк, тагын да матуррак яңгырый башлады. Бу минем сүзләрем генә түгел, менә мин сезгә үземнең танышларым белән сөйләшкән, фикер алышкан сүзләрне җиткерәм, әйе бит. Бу нәрсә белән бәйле икән? Сез кем беләндер профессиональ яктан шөгыльләнәсезме? Сездә үсеш бар. Кемдер бит кайбер җырчылар бер урында таптанучылар да бар. Мин инде менә миңа менә Алмаз әйтә, мин башка кешеләр белән күрешкәндә, сөйләшкәндә юк дөресен әйткәндә, безнең әни Алмаз, мин хәзер инде Аллаһка шөкер Нәзирәбез бар. Алмаз миңа моны бала табу йортыннан кайттым. Җырлый башладык бит инде беренче айда, әлбәттә инде авыр булды, чөнки хатын-кызның бит инде үзгәрешләр була организмында. Бик авыр вакытлар да булды. Әмма менә җырлагачтан барыбер ничектер рәхәт була торган миңа. Алмаз әйтә, синең тавышыңда икенче төрле оттенклар барлыкка килә. Син шуны сизәсеңме ди? Аны бит тамашачы да сизә. Мин тамашачылар белән сөйләшкәнем, аралашканым юк. Миңа әлбәттә Instagram шилтәрендә язалар, мин дә аларга хатлар язам, әмма тавышыгыз үзгәрде, Зөлфирә камиллерәк булды дип, алай дип язганнары юк миңа. Алмаз ягыннан бундый сүзләр ишеткәнем бар. Мин инде моны ана булу, яңа статуслы булуым белән әйтәсем килә, чөнки хәзерге дөнья минем бөтенләй үзгәрде. Минем хәзер кызым бар. Ул менә яңадан гашык булган шикелле, менә шундый хисләр хәзер менә Алмаз белән беренче вакытта менә безнең ничек гашык булган хисләр менә бөтен дөньяда чәчәкләр, бөтен дөньяда күбәләкләр өчен менә шундый вакыт була бит. Хәзерге вакытта менә безнең шундый Алмазда да, миндә дә шундый хисләр. Без менә ул бит әйтәләр бит артист кешегә дә, шагыйрьләргә дә, гомумән менә шушындый творческий кешеләргә һәр вакытта гашык булырга кирәк, нәрсәдер илһам кирәк дип әйтәләр бит инде. Һәм миндә дә шундый хәзерге вакытта хисләр, мин яңадан гашык булдым һәм шушы гашык булуым белән, ана булуым белән бәлки минем тавышта икенче төрле оттенклар, икенче төрле үзгәрешләр бардыр. Әмма минем бер кашында менә институтта мин көллиятне бетердем 2000дә. 2012дә кердем, 2015дә мин бетердем көллиятне. Һәм шул вакыттан бирле минем вокал белән профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнгәнем юк. Укытучылар белән дип әйтәсем килә. Әмма минем бик зур теләгем бар инде. Вокал белән шөгыльләнәсем килә, чөнки ул кирәкле әйбер, ул спорт кебек бит. Профессиональ уровеньда үсеш теләрим мин үземнең тавышымда бик тә. Тагы да югарырак тавышлар теләрим. Менә кызыгыз турында сүз чыккач, әйбит Нәзирә турында сүз чыккач, Зөлфирә сез нинди яни? Мин әле аңламыйм.
Мин шундый ук кеше, менә Нәзирә туганчы ук, мин ответственный дип әйтергә инде. Мин бик борчылам. Мин хәзер аның хәтта борыны да әзрәк кенә тыгылса, мин инде тизрәк нәрсәгә алай микән, нишләп алай булды микән? Әмма инде үземне кулга алырга тырышам, чөнки янымдагы кешеләр бар. Алмаз һәрвакытта әйтәм, Хагыл алмазны кыстырам инде мин. Әгәр дә син нервланасың икән ди, бүтән и нервда була ди. Мәйтәм, юк, мин бит нервланмыйм. Син аны сизмисең ди, әмма бу шулай ди. Шуңа күрә мин инде хәзер элеккегечә түгел, Нәзирәгә бер ай булган вакыттагыча түгел, мин инде хәзер тыныч, мин инде хәзер булган проблемага күзенә карыйм, туры иттереп. Безнең Аллага шөкер, субханалла, субханалла, менә Нәзирә безгә инде 5 ай вакыт узып бара инде, 6нчы айга аяк бастык. Беренче тапкыр менә без ветрянка белән авырдык. Племянниклар кайтып, апаның балалары кайтып, өйдә алар үй алганнар, менә шу вакытта, ремонт вакытында безгә кайтып тордылар. Төп йорт безнең. Аларга да бит инде юк, монда булмагыз әле дип әйтеп булмый. Ярый, бар да яхшы үтәр дип кенә кабул иттек дә, һәм дөрестән дә кызыбыз безнең шуның кадәр сабыр. Ул менә туганнан бирле үзенең артист баласы икән испатлап килә безгә көн сайын. Менә субханалла, субханалла, аның бүтән авырулар белән авырганы юк әлегә, менә шушы ветрянка. Ул шул ветрянкада шуның кадәр тыныч итеп үткәрде инде сабыйм. Сез үзегезнең балагызны иркәләүдән һәм иркә булып үсүеннән куркмыйсызмы? Куркам. Бик куркам, чөнки Уйланасыз бу турда? Чөнки ул инде менә 5 ай бит. Миңа кай вакытта күзләренә карыйм да, кызым, син бит әле шундый кичкенә, ә син бөтен әйберне аңлыйсың дим. Ул менә шушы авырган вакытта йокларга яткызасың, кычкырып елый башлый. Мәйтәм, син бишек, безнең авылда бишек, мин үскән бишек, апаларым үскән бишек, әтиләрем тибрәлеп үскән бишек, һәм Нәзирәне дә шундай кылатабыз без. Ул менә шул бүлмәгә керүгә кычкырып елый башлый, аңлый, хәзер аны йоклатачаклар. Син бит әле шундый кичкенә кызым, әйтәм, син шуны инде аңлыйсың дим. Ул аңлый, безгә бөтен эш телефонда, мин телефоннан алам, бер кулымда Нәзирә, сөйләшәм, аралашам, һәм телефонга ул да үрелә. Телефонны алып куйсаң, елый башлый. Кызым, алай ярамый. Бу синеке түгел. Бу эш буенча. Мин дә әлбәттә әниләргә дә әйтәм, өйдә булганда зинһар телевизорларны яндырмагыз, телефоннарны күрсәтмәгез. Апаның балалары да кайтканнан соң алар мәйтәм, синең балаларга карап үрнәк алачак безнең кызыбыз. Өй тулы уенчык, Энҗе апа, беләсең, нинди генә уенчыклар юк. Мин кызыма бер кием алдым. Менә аңа хәзер 5 ай куртка алдым, мин аңа язгы куртка. Ни өчен дигәндә, юк, выписка алдым бер кием, һәм куртка алдым бер кием. Без менә ничә көн бит инде хәзер бала табу йортыннан чыкканнан бирле концертлар куябыз бит инде. Безнең балабыз, субханалла, менә әни белән кала ала торган бала. Һәм тамашачылар уенчыклар алып киләләр. Без үзебезгә дип зур гардероб ясаган, костюмнар куя торган иттереп. Анда безнең Нәзирәнең уенчыклары һәм Нәзирәнең киемнәре белән тулды. Мин киептән кием алганым юк. Без инде аны концертта һәр вакытта әйтәм, безнең гаиләбезгә һәм шәхсән безнең Нәзирәбезгә булган хөрмәтегез өчен зур рәхмәт сезгә дип аерып әйтәм, чөнки бу шундый дәрәҗә. Инде менә Нәзирә турындагы сөйләшүебезне шушы урында әйдә, нәкъ менә аңа багышлап булды бит инде ул кызма дигән җырыгыз. Шул җырдан бер генә куплет җырлап алыйк әле. Риваль Хисматуллин кие, Айгөл апа Валиуллина сүзләренә язылган, шәхсән безнең кызыбызга багышланып язылган җырыбыз. Аны үзегез заказ биреп яздырдыгызмы? Үзләре тәкъдим иттеме? Алар миңа үзләре тәкъдим иттеләр. Роддомдан чыккан көннең 2нче көнне Айгөл апа шу җырны җибәрде Нәзирәгә дип. Шуның кадәр мин инде аны ул вакытта бигрәк тә гармуннар уйлаган вакыт бит инде. Мин елый тыңладым ул җырны. Мәйтәм, ничек сез мәйтәм шуның кадәр хитрый авторлар ди мин. Мәйтәм, ничек мин бу җырны хәзер алмыйм инде, Айгөл апа дим. Әлбәттә мин ул җырны алдым һәм инде әлбәттә мин ул җырны кызыма да хәзерге вакытта без өйдә булмаганда әни шушы җырны куеп Нәзирәне тилбәтә бишектә. Мин кайткачтан шушы җырны җырлап Нәзирәне йоклатам. Көнендә, төнендә без Нәзирәне шушы җыр белән бәйлибез. Һәм шушы җырны мин сезнең телевизор экраннарыннан, интернет челтәрләреннән караучы барлык тамашачыларга җырлыйм. Шундый шаян, шундый шук син, әйтерсең лә аткан ук син, әни кызым, аппагым.
Бәхетемнең иң татлысы, көннәремнең иң яктысы әни булган чакларым. Һәр кеше дә миндәй сөеп, сабыем дип янып көеп яратадыр баласын. Без үстергән балаларны, аталарны, аналарны бәхетле ит, Аллаһым. Һәр кеше дә миндәй сөеп, сабыем дип янып көеп яратадыр баласын. Без үстергән балаларны, аталарны, аналарны бәхетле ит, Аллаһым, Аллаһым. Менә ике сүзнең берендә алмаз дисез, әйме? Алай булгач, әйдә Алмаз Мирзаянов турында да сөйләшергә күчегән, ләкин аның турында сөйләшкәнче, мин аның белән булган интервьюдан бер өзекне тәкъдим итәргә телим. Ул вакытта ул нәкъ менә үзенең гашыйк булып йөргән, инде хәзер бер кызга гашыйк булып, аңа тиздән тәкъдим ясарга теләвендә әйткән, ләкин ул вакытта әле аның Зөлфирә Шәйдуллина икәнлеге билгеле түгел иде. Ул вакытта бәлки мин дә белмәгәнмендер, мин буласым. Булгандыр. Әйдә шуны тыңлыйк әле. Сез үзегезгә хатын итеп ниндирәк кызны сайлар идегез? Мин бүгенге көндә гашыйк һәм аның ниндидер сыйфатлары өчен гашыйк түгел, мин тулаем ул кешегә гашыйк. Һәм ниндидер аның тискәре якларын, уңай якларын мин үзгәртергә теләгем юк, һәм аны үзгәртү ул эгоистлык дип уйлыйм мин. Аның һәрбер тискәре ягыда, уңай ягыда күңелгә рәхәтлек китермәсә, ул кешенең синең янда булырга тиеш тә түгелдер дип уйлыйм мин. Шуңа күрә менә ул шуның өчен, менә булай булган өчен, анда килеп ничектер нинди ризык кына пешергәне өчен, миңа игътибарлы булган өчен генә мин гашыйк дигән сүзем юк. Менә мин яратам һәм бетте. Менә Алмаз ул вакытта йөри торган, гашыйк булган кызының исемендә әйтмичә, шулай дип сирне бераз шишкән иде интервью вакытында, бит Зөлфирә. Ләкин инде соңрак ул кызның нәкъ менә Зөлфирә Шәйдуллина икәнлеге ачыкланды тамашачыларга да, һәркемгә дә. Нәрсә дип әйтим? Алмаз бит инде ул моңа кадәр дә концертлар куеп йөргән, гомумән сәхнәдә оста телле инде, шибәр инде, кызлар аны ярата. Шулай дип әйтик, Алмаз артыннан бик күп кызлар шауып йөргәндер инде. Ләкин менә сез егетләр артыннан шауып йөри торган кызга ошамаган. Юк. Юк. Алмаз сезне нәрсә белән җәлеп итте? Менә коллега буларак түгел, хезмәттәш буларак сәхнәдә бергә концертлар куеп йөргән җырчы егет буларак түгел, ир егет буларак. Кайчан һәм ничек җәлеп итте? 2017 елда мин Рифат Зарипов төркемендә эшләйм һәм без иң беренче Рифат белән чыгып киттек гастрольләргә. Рәшит Вагаповның туган якларына, Түбән Новгород өлкәсенә чыгып киттек һәм юл узун, юл ерак, без бер автобуска утырып чыгып киттек барыбыз да һәм монда бу кешеләр арасында Алмаз Мирзаянов та бар иде. Мин аның ул вакытта кем икәнен белмим, гомумән күргәнем дә юк иде. Ул инде минем турыда белгән икән. Шундый җырчы кыз бар, көчле тавышлы, ул миңа хәзер әйтә инде, шундый кеше бар икән, мин дә беләем ди. Һәм шунда мин бер сүз эндәшмичә бардым, Рифат белән сөйләшәм инде, сүз ара. Концерт турында сөйләшәбез, элекке вакытлар турында сөйләшәбез, Фирза абый турында сөйләшәбез. Алмаз шундый зур гәүдәле автобуста бара, Рифатка ниндидер кызык әйберләр сөйләр, нык күңелле инде. Минем эшләрем катып бетте инде анда көлә-көлә. Һәм менә ничек дип әйтим инде, артистлар бит инде бераз ятсызрак халык дип әйтсәм дә дөрес булыр. Сәхнә артында бит инде без күп йөрибез. Сүгенү сүзләрдә күп бит инде хәзерге вакытта сер түгел инде, ул бөтен тамашачылар да белә. Һәм шунда Алмаз бер сүгенү сүз әйтмәде. Бер ни ятсыз әйбер сөйләшмәде. Менә һәм барыбер безнең күңелне күрде. Кызык итеп, бер кемгә бер ни пародия ясамады. Менә күңелле итеп тормышчан әйберләр сөйләп, мин шул вакытта барам, мәйтәм, шундый зур гәүдәле кеше, һәм шуның кадәр бала күңелле, мәйтәм, күңелле кеше. Мин ир-атларда минем өчен бигрәк тә ул булырга тиеш чувство юмора дигән әйбер булырга тиеш. Ул мин аны һәрбер кешедә дә булырга тиештер дип уйлыйм, чөнки ул әйбер булмаса, ул качество булмаса кешедә яшәргә бик кыен. Бүгенге тормышта, бүгенге дөньяда дип әйтәсем килә. Һәм шул вакытта мин үземнең башыма кертеп куйдым. Шундый күңелле һәм шундый шәп егет икән бу дип кенә уйладым. Мин аны гомумән белмим нинди кеше икән.
Шунда юлда бардык, ул мине таныштык инде. Кайттык, мин Рифат белән Башкортстан якларына киттем. 14 сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь үтте, февраль ае җитте. Минем туган көннәрем үтеп китте һәм 14 февральгә миңа Башкортстанның Салават шәһәрендә ялышмасам, нык зур букет килеп төште миңа. Мирзаянова Елмай дигән. Мин әйтәм, бу Алмаз Мирзаяновтан әле букетте минде. Һәм без Алмаз белән вакытта ялышайык инде. Бу бик күптән булган элек, 17 елда ук инде. Һәм мин гастрольдән кайтайм, без Алмаз белән бер-ике тапкыр күрешеп алайык. Әмма ул безнең озакка сузылмады, ничектер. Минем ул вакытта гел бөтенләй икенче төрле планнары, мин аннан бик күп 10 яшькә кечерәк. Энҗе апа һәм инде Алмазның да башында бу уй булган. Алмаз әйтә, мин аннан һәр вакытта куркайм. Хәтта тәкъдим ясаган вакытта да безнең бит 10 яшь аерма бар, без яшь ялырбыз микән дигән уй булды минем һәр вакытта күңелемдә инде. Безнең бит йөрергә дә вакытыбыз булмады, безнең шундый бөтенләй тиз барды. Без бер-беребезне хәтта белергә дә өлгермәдек. Шул вакытта без Алмаз белән аерылыштык, юлларыбыз аерылды да, һәм мин икенче кеше белән йөрдем, Алмаз икенче кеше белән йөрде, һәм менә шулай торып Алмаз үзенең шәхсән концертлары белән чыкканнан соң күпмедер вакыт узды. Артистлар арасында бит сүз китә. Алмаз тамада концерт куя. Шок, барысында да шок. Күп кешенең ачуы килде. Күп кеше Алмаз концертлар белән чыкканнан соң концертлар белән чыга башлады. Мирзаянов чыга бит, әнигә мин булдыра алмыйм әллә дигән фикер белән чыгып киттеләр концертлар белән. Бит инде йөриләр, калганнарның заллары тулмый. Аның шикелле чыгып киткән кешеләрне дип әйтәсе килә инде. Алмазның концертларында, залларында кеше тула. Һәм ул артистларга бик яхшы акча түли. Барбер да бит ишетелә сүзләр. Мин ул вакытта балалар бакчасында музыкаль руководитель булып эшли торган идем. Бер көнне Алмаз куйды Instagram шелтәрендә объявление группама җырчы кыз эзлим дигән. Миңа ул вакытта акча кирәге. Алмаз белән бит интеге аерылышларны оттым да, мин әйтәм, Алмаз ул бу Татарстан теләсенә концертлар куя. Мин шулай эштә эшлим. Синең белән концертларга чыга алам, әгәр дә теләгең булса дип язып җибәрдем. Ул инде әлбәттә диде дә. Һәм инде без шулай торып концертларга чыгып киттек. Мин вакытта бөтенләй әйтәм бит, икенче кеше белән йөрим, Алмаз икенче кеше белән йөри. Без менә шулай әле юлда кайткан вакытта мин сезнең соравыгызны оныттым. Алмаз нинди кеше икән дип сорадыгыз име? Ни өчен аңа игътибар итәсез? Нәрсәсе белән җәлеп иттегез? Менә шул вакытта без менә юлда сөйләшеп кайтайык, юлда сөйләшеп барайык. Ул миңа үзенең кызлары турында сөйли, мин аңа үзенең егетләрем турында сөйлим бит инде. Ул дус була белә торган кеше. Ул сөйләшә белә. Ул бик зур йөрәкле кеше. Һәм иң беренче мине үзе менә шул вакытта мин аңа гашык булганмындыр бәлки. Ул менә миңа ул русча сөйләшә, нык добрый ул Алмаз. Ул үзенең туганнарын ярата, ул үзенең дусларын ярата. Ул алар өчен менә ул алар турында бер кашан начар сүз сөйләгәне юк. Ул туганнарына менә мин үзем дә һәр вакытта әйтәм, туганнарым без белән безнең менә шулай өйдә һәр вакытта безнең төп йорт булгач җыелышабыз. Мин дә туганнарым өчен üzülеп торам. Мин берәрсенә бер нәрсә булса яки сөйләшмәсәләр, берәрсә булган микәннәр дип, мин дә туганнарым өчен üzülеп торам, чөнки әтидән соң калган йортта малай мин. Шуңа күрә бөтен туганнарны җыеп торучы кеше ул мин. Безнең өйдә хатын-кызлар гына булгач, әти миңа аны әманәт итеп калдырды инде, кызым, менә син җый туганнарны, ул син кеше дип. Алмаз ягыннан ул Алмаз. Алмазның ягыннан ул туганнарны җыя, минем яктан мин туганнарны җыям, һәм инде хәзер инде аларның туганнары безнең туганнар юк, ул общий туганнар безнең. Менә шул ягы өчен мин аны бик нык хөрмәт итәм Алмазны. Кешеләргә карата булган хөрмәте өчен, шулай ук тамашачыларга карата булган хөрмәте өчен. Концертларга чыгып киткәндә, менә безнең җырлар булды. Менә шулай дип әйтәбез, шулай дип әйтәбез, шулай концерт куябыз. Алай түгел. Һәр концерт, һәр җыр шигырь белән, нәрсәләр белән бәйләнеп барырга тиеш, һәм без концерт вакытында халыкка ниндидер фикеребезне җиткереп, халык безнең концерттан соң ниндидер якты уйлар белән, бәлки аның ниндидер проблемалары булгандыр, шушы проблемаларын онытып, үзенең фикерен үзгәртеп, шушы проблемага карата үзенең киләчәккә тормышында ниндидер булса икенче төрле юл алырга тиеш. Безнең концертның төп идеясы, төп юлы менә шушы. Без менә просто, тупо чыгып, җырлап, сөйләп, үтеп китә торган менә бүген концерт үтте. Икертәге менә шундый концерт дип үтә торган концерт түгел. Бу Алмазның
фикерләү рәвешен әйтәсе килә. Аның ул гомумән икенче төрле фикерли торган кеше. Ул бик авыр характерлы. Ул бик авыр кеше, алмаз җиңел кеше түгел, чөнки ул лев йолдызнама буенча бу инде әлбәттә Аллаһ Тәгалә ышанырга кирәк икән беләм, әмма йолдызнама ул бар, йолдызлар да бар, мин аңа ышанам дип әйтмим, ләкин мин аңа күз салам. Ә мин сукыяр, мин яратам киңлек, мин яратам миңа бер нәрсәдә указ бирмәгәннәр өчен, ә ул арыслан, ул бирә указ, аның чабылырга тиеш. Беренче елны бик авыр булды безгә. Инде мәйтәм, булай яшәп булмас, безгә аерылышырга туры килер ахрысы дигән уйларда булды. Беренче елны гомумән кеше уенда алмаз әйтә, син бит инде гомумән икенче кеше гаиләсе, икенче кеше гаиләсе дип әйткән вакытлар булды. Төрле вакыт булды. Әмма менә без хәзер Аллаһка шөкер бергә, бердәм. Менә аның якларын ул мин принимайттым, ул минем шушы минусларын, плюсларын ул үзенә кабул итте дә, менә без хәзер Аллаһка шөкер алмазны миннән башка, мин алмаздан башка, без инде тамашачыларына түгел, без үзебездә бер-беребездән башка күз алдына китереп булмый. Күренми синнән бүтәннәр, карамам да ятларга, насыйп булсын гомер буе, шулай бергә атларга. Bir gene bulup süyüler, kaderin bilsek idi. Aldan iyine kütse de, belgelep görsek idi. Şaklığında, kaygısında, tizlep bölsek idi. Vağdelerge bir tamşıda teşekkür emesin taplar, sürelülerini bilmesin gönüldeki uşaklar. Bir gene bulup süyüler, kaderin bilsek idi. Aldan iyine kütse de, belgelep görsek idi. Şatlığında, kaygısında, tizlep bölsek idi. Turmuş digen yollarda, dalmaz lekin yüreğimiz, süyüleriz bulganda. Bir gene bulup süyüler, kaderin bilsek idi. Aldan iyine kütse de, belgelep görsek idi. Şatlığında, kaygısında, Зөлфирә, менә әйтәсез, бер ел бик авыр булды, без аерылышырга да мөмкин идек дип әйме. Менә шул бик катлаулы булган чорда кем гаиләне саклап кала алды? Сез бит инде аерылышырга да мөмкин булган, сүзле булып. Әлбәттә. Кем артка чигенде? Бәлки алмазда ничек дип әйтим, үзенең горурлыгын тыйгандыр ул вакытта. Мин дә үземнең телемне тыйдым, чөнки хатын-кыз әгәр дә гел телен булгап утырса дип әйтим, инде менә хәзер авыл шәйтем инде, әйме? Ул бер гаиләдә яши алмаячак. Ул шуны тыю кирәк вакытта. Тыю кирәк вакытында. Мин инде аны алмаз да һәр вакытта әйтәм, мин дә әйтәм, безнең әни, минем әни шәхсән ул яклап бик акыллы хатын-кыз булды гомергә. Без бит инде барыбер да тулы гаиләдә үскән балалар. Әни безгә һәр вакытта әйтә, әтиегез
әтиегез кайтканчы үйләр җыштырылган булсын, без менә ата кешене барыбер да менә почти Аллаһ Тәгалә урынына күргән кеше инде ул менә безнең өчен әти. Дәвани да бар бит әлендә, әтиегез кайтканчы шулай булсын, әтиегез кайтканчы әтиегезгә сүз әйтмәскә, әтиегез шулай диде, әтиегездән куркырга менә хәзерге балаларны да менә шулай торып үстерергә кирәктер дип уйлыйм. Мин Нәзирәне дә һәрвакыт әтиң ха күрә кызым дип әйтәм мин аңа. Ул бәлки аңлый торгандыр, бәлки аңламый торгандыр. Әмма әтисе аны шуның кадәр ярата. Менә шуңа күрә ничек дип әйтим, әнидән булган тәрбиядер ул бәлки кирәк вакытта телеңне тыеп кала белү. Алмазларның да әтисе, әнисе һәм күп гаиләләр булып үскәннәр алар. Безнең әни дә шуның кадәр сабыр кеше. Ул да әгәр дә ничек дип әйтим, әтинең кимчелекләре булган сайын, ул да һаман нәрсәләр әйтеп торып, аерылышу шигенә җитәргә бик рәхәт. Ул менә ничек дип әйтим, гаиләдә төрле ситуациялар булганы бар. Сез дә гаиләле кеше, безнең менә монда карап утыручы тамашачыларыбыз да гаиләле кешеләр хәрбәстә. Бик җиңел, булган әйберне бетергә бик җиңел. Әмма менә сабыр булып, акыллы булып, инде әлбәттә күзгә күреп анда әшәклекләр эшләп тора торган кеше булса, инде әлбәттә гаиләле булып булмый. Менә шулай итеп бер-беребезгә юл куйдык. Мин генә Алмазга юл куйдым дип әйтә алмыйм. Ул миңа юл куйды, мин аңа юл куйдым. Һәм менә шулай яши торабыз. Ул инде хәзер акылланды, мин дә акылландым. Без инде хәзер бер-беребезгә бер караштан аңлыйбыз, нәрсә кирәк икән. Аллаһка шөкер, без менә тулы гаилә, күзләр генә тимәсен инде, Аллаһка шөкер. Зөлфирә, анарсың бит әле менә пандемия башлангач, ничек дип әйтим, менә күп кенә җырчылар пандемия вакытында концертлар кую мөмкинлеге бетте, акча эшләү мөмкинлеге бетте, яшәүче гына гаибет артист кеше өчен. Кемнәрдер зорланды, кемнәрдер елады, ләкин менә мин хәтерем шулайрак истә калган. Сез артистлар арасында еламый гына, зарланмый гына, бер сүз әйтми генә, бик тиз арада шушы хәлгә адаптация ясап, име туп-туры авылга китеп барган кешеләр. Менә бу кем карары булды? Алмаз. Безнең квартирабыз бар Царёвда. Квартирабыз кичкенә түгел. Алмаз да ул кешесе, мин дә ул кешесе. Мин инде вакыт булган сайын авылга кайтырга тырышам, чөнки янда әни ялгыз, ул вакытта Дәвани дә исән сау. Алмазында авылга тартуын бик теләдем инде мин. Минем авылга гына түгел, миңа бөтенләй ничек дип әйтим, мөслимгә кайтсак та була, мин җир кешесе, миңа җир кирәк. Миңа шунда актарынырга кирәк. Миңа шулай ук кеше белән сөйләшергә кирәк. Ә без квартирада булганда Алмаз белән бәлки без квартирада яшәгән булсак бергә булмастайык. Хәзерге вакытта кем белгән, чөнки шушы пандемия вакытында бик күп гаиләләр таркалды. Мин белән безнең хәтта танышларыбыз арасында да булды андый кешеләр. Biz менә шулай Алмаз әйтте, әби ялгыз, Дәвани бер үзе өйдә кайтыйк диде. Хәзер бик күп безнең Инстаграмда, интернетта бик шәйнәделәр. Алмаз кияүгә чыкты. Алмаз Альфонс сезнең белән куллана, миңа көн сайын хатлар язалар, беләсезме? Сезгә читен түгелме ул? Алмаз бит сезнең нигезгә кайтты. Нигә миңа читен булсын? Ул бит минем ирем. Ул бит анда әйдә миңа ашарга бир. Әйдә миңа йокларга яткыз. Ул бит эш эшләмичә, үзенең рәхәтенә генә яшәгән кеше түгел. Без менә дөм бер шатыр килеп, без авылда эшләдек. Авыл кешеләре буларак без бакчаларны ялт иттердек. Артларына әйләндереп алдык. Без менә хәзерге вакытта да без инде кыш көне концертларында уйларга кирәк. Мин дә Алмаз әйтәм, бакчада менә шушы эшләрне эшләргә кирәк. Алмаз әйтә, концертларны эшләргә кирәк бит әле. Анарсын, бераз бакчада эшләп фикерләрне җыеп алырга кирәк. Без бакчада ял итәбез, без анда эшләмибез. Безгә анда рәхәт. Безгә концертта да рәхәт. Концерттан беразны арып китсәк, бакчада эшлибез. Аннан арып китсәк, монда бераз. Безнең менә төп эшебез шушы авыл эше һәм концерт эше. Безгә әле менә бер көн дигән Алмаз әйтә. Безнең бер коллегабыз язды ди. Ничек сез шуның кадәр өлгерәсез, ул ничек ормыйсыз? Мин алай булдыра алмасым. Сез тегендә дә эшлисез, көн сайын концертлар да куясыз. Еще монда авылга кайтып, авылда да эшләр эшлисез. Бер сулышта булганга ул. Алмаз да җир кешесе менә. Аллага шөкер, мин аңа шуның кадәр сөйнеп туя алмыйм. Һәм мин дә җир кешесе. Минем әнием дә шундый. Теге яклап та әнием менә әле сезгә генә сөйләп торганым килгәнче, мөслимгә менә кайтарып куйды. Ул шуңка чәчәкләр ярата.
саф һавада йөрергә яратабыз, урман яратабыз без барыбызда. Әле ул беренче вакытта гел, икенче төрле машинага утырабыз, чыгып китәбез, урманга машинага утырабыз, урманга чыгып китәбез. Алмаз Теләче якларын гомумән белмим, мин аңа үзебезнең туган якларыбызның иң матур җирләрен күрсәтергә тырыштым. Һәм Алмаз хисләнә, мин аны күреп, миңа рәхәт. Әллә нигә матур мәйдә туктап карыйк әле. Җәйделәр көз бакча төрләрендә саубулашу вальсы әйләнә. Тылсымына түзә алмый йөрәк, җир әйләнә. Хисләр бәйләнә. Син минеке, мин синеке, баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар. Ничек матур. O bizning Muslim. Hadi men senga tag'in bir sürpriz yasayman. Ko'zlaringga. Baş əylənsə də əylənsin. Şeylər gözləri var savbulaşa, tiyik suyu bizdən gitməsin. Göz yalqını qışqan yaxdı tündə, qarашыңнан синең назланам. Җәйләрендә янар чәчәгең мин, алтын көздә татлы балалман. Motoram. Әйдә әниләргә мәтрүшкә җыябыз. Baş əylənsə də əylənsin. Şeylər gözləri var savbulaşa, tiyik suyu bizdən gitməsin. Sin mineke, min sineke, baş əylənsə də əylənsin. Şeylər gözləri var savbulaşa, tiyik suyu bizdən gitməsin. Элек мин андай бәлки булмамдыр, Алмаз менә минем ул якларымны ачты. Ә мин аның күзен ачтым, дөньяның гел андай матур булмавына. Дөнья бик кырыс. Бүтән кешеләр дә синең шикелле түгел. Мин аңа әйтә аңлатып киләм. Бүтән кешегә шанма матурым ди минем аңа, чөнки бик күп менә шу ситуацияларда сәхнә артында булды, сәхнәдә булган вакытлар булды, үзебезнең кешеләр арасында да булган вакытлар булды. Безгә елмайып торалар, без китүгә итлегештеләр безгә карата. Без кешене шуның кадәр хөрмәтлибез, зурлыйбыз. Мин әйтәм, кирәкми сиңа әйтергә, ул бит синнән сорамый аны. Һәм ул яхшылык эшләштен, ул аннан көтә. Ул да миңа яхшы булыр дип. Яхшылык эшләгән кеше ул бит һәр вакытта да уйлый. Алар да шулай эшләр ди. Миндә үземдә дә андый проблема бар. Әмма мин инде киресе килеп чыга Зөлфирә. Әмма мин инде хәзер аңа үземнең алты өстәге күзлекләремне салам. Алмазга да хәзер шуны аңлатам, мин бүтән кеше андый була алмый. Зөлфирә, менә шулай да үзегез дә әйтеп үттегез бит. Авылга кайтканнан соң да күп кенә кешеләр язды дип әйме. Ул кеше сүзе кеше үтерә дигән әйбер бар. Һәм әлбәттә артист кеше бит әле ул нәрсә генә булса да иҗат кешесе ул бик нишкә күңелле. Аның өчен кешенең әйткән сүзе ул һәр вакытта да зур роль уйный. Менә шушы әйткән ямсыз сүзләргә, гайбәтләргә һәм гомумән сезгә карата әйтелгән тәнкыйтьләргә сез ничегрәк карыйсыз дип әйтсәм дә дөрес булмас. Ничек җиңеп чыгарга тырышасыз? Мин беләм, Алмаз андый әйберләрне авыррак кабул итә. Бик авыр кабул итә. Мин менә Алмазны да шундыйга өйрәтәм. Мин андай әйберләргә гомумән игътибар итмим дисәм дә, бәлки 100дән бер 5%-на игътибар итәмдер. Менә әгәр минем балама кагылышлы берәр сүз булса, минем туганнарыма кагылышлы сүз булса, минем йөрәгемә бәрә, мин инде әлбәттә җавапсыз калмыйм. Мин әлбәттә җавапсыз калмыйм. Әгәр дә миңа карата берәр нинди сүз булса, мин имеш миңа аны ул сүзне гомумән әйтмәгәннәр шикелле. Мин бит инде директорга смс-клар килә бит безгә. Шулай итеп башланган сүзләрне мин аны хәтта укып та тормыйм. Удалить. Алар бит ул кешеләр энергия алалар шуның белән. Алар шуның белән язалар да. Кайлы мин шуңа шулай итеп язым. Кайбер менә шуның кешеләр бар. Безнең алар еракта, безнең күршедә генә бер апа яши. Ул менә шундый әйбер белән гомерен озын айта дисәм дә дөрес була торгандыр. Аңа үзенә дә рәхәт түгел, кешегә дә рәхәт түгел. Әмма менә ул шул кешегә рәхәт булмаудан энергия алып, менә шуннан башка яши алмый. Ул менә ул кешене авыл белән, район белән сөймиләр. Ул менә шуның белән горурланып яши ул. Ә ул бит безнең авылда гына түгел, һәрбер авылда. Ул менә сез күз алдыгызга китерик, Казан, нинди зур шәһәр.
Ул бит Казанның һәрбер домында була торган кеше бит ул. Ул менә Аллам сакласын андый күршеләрдән, Аллам сакласын андый туганнардан, туганнар арасында да андый кешеләр булырга бик мөмкин. Мин андый кешеләргә игътибар итмәскә тырышам. Алмасын да шунда өйрәтәм. Ләкин монда бик күп кеше кирәк. Ой, алмазның менә йөрәгенә ул валидолда утыра, менә әйтсәм әйтим. Валерьянка валидол менә шулай аңа бер ничек шулай язалды соң миңа менә ул ничек инде мин бит алай түгел, мин бит алай итмим, мин бит менә шулай булсын дип тырышам. Ә миңа менә шулай дип сообщение язалар ди инде ул. Менә миңа шулай дип килеп әйттеләр. Ул инде без өйләнешкән мәлдә инде менә Зөлфира яхшырак җырлый, син начар җырлыйсың Алмаз. Син менә сөйлисең, миңа килеп әйтәр, син гомумән сөйләмә, сиңа сөйләргә гомумән кирәкми. Кемгә нәрсә кирәк икән, без бит инде сездән яхшырак беләбез, җәмәгать дип әйтәсе килә. Ул бит инде безнең эшебез. Ошамый икән, карамагыз. Менә шул. Зөлфира, менә андый чакларда, әйме, ул бит инде һәрбер без ишетә. Миңа да ишетергә туры килә андый сүзләрне, әйме. Ничектер канатлар сына. Сына, әлбәттә. Менә ул сынган, яраланган канатларны яңадан ничектер бит төзәтеп, үз эшеңне дәвам итәргә кирәк. Бик җиңел әйбер түгел бит ул. Җиңел түгел, әмма ул вакытта хисләрне алып атырга кирәк инде җапа бөтенләй белән. Төбе тамырыннан ул яклап менә бик күп кеше менә шул Илсә Бәдретдинова безнең өчен менә бүгенге көндә ничек дип әйтим, аның бәлки әйтергә дә ярамыйдыр, аның артында лотос татуировкасы бар, муен кырында. Аны гаеп итүчеләр булды инде. Илсә Яткаровнадан дип әйтим, мин аннан сораган әйтәм, бу нәрсәне аңлатам әйтәм. Лотос ул ди, болотода үсә торган чәчәк ди. Һәм аның канатлары бармы соң шунда ул ди яңадан үлеп, тирилеп чыга торган чәчәк булып, болотода үсә торган чәчәк булып чыккан үсемлек ул ди. Һәм ул мин ди. Ул дөрестән дә шулай. Аны күпме хурладылар, аны күпме гаепләделәр, күпме сөйләштеләр, аны әлдә хурлыйлар, сөйләшәләр, үзлеп яраталар, концертларына киләләр. Менә ул менә шуң кадәр неординарный личность һәм ул безгә, ул менә мин аңа карыйм да, митем, син ир кеше, ә ул хатын-кыз бирешергә ярамый. Менә барыбер дә хатын-кыз бик көчле кеше заты дип әйтәсем килә минем. Һәм бүгенге көндә Илсә Яткаровна безнең өчен ничек дип әйтим, кумир. Менә Зөлфира тыңлап утырам, әйбет. Сез инде һәр нәрсәдә Алмазның ролен әйтәсез, әйбет. Ул чынлап та гаилә башлыгы буларак, ир кеше буларак сезгә күп ярдәм итә. Ул сезнең терәгегез. Ләкин шулай да менә мин тыңлап утырганнан соң, әйме, ничектер гаилә штурвалы барбер Зөлфира кулында кебек. Бу чынлап та шулай, миңа гына тоеламы? Белмим. Алмаздан артырып сүз әйткәнем юк. Мин моны теге Алмаз подкаблучник дигән мәгънәдә әйтмим. Мин моны әйтәм, ничектер гаиләнең ныклыгы штурвалы Зөлфира кулында дип. Ул бөтен гаиләдә дә шулай. Нормаль гаиләдә ул шулай. Моның белән Алмаз да килешә. Чөнки никадәр генә ир кеше гаилә башлыгы булса да, әйбет. Шулай ул чөнки җапа. Менә хәтта безнең гаиләдә дә, менә мин тулып үскән гаиләдә дә ул шулай. Безнең әти иң гаиләнең башлыгы, ирбаш хатын муен дип юкка гына әйтмәннәр икән. Хатын-кыз кая бара, барыбер дә шул якка. Әлбәттә дөрес якка барырга кирәк. Миңа гына уңайлы якка барсаң, ул инде муен шайтып шартлап сынырга да бик мөмкин. Шуңа күрә ике яктан туганнарны җыеп, дусларны җыеп, менә мәсәлән, бу инде бик кызык әйбер булырга мөмкин инде. Алмаз шулай булды менә дип әйтергә бик мөмкин. Аны инде Алмаз үзе дә һәрвакыт әйтә. Аның янында булган аңа начар булган дуслар инде хәзер юк бүгенге көндә. Ул Алмаз әйтә, минем бөтенләй дусларым юк. Аның дуслары бар, аның вакыты гына юк сөйләшергә. Аны кадерләүче кешеләр дә бар. Алай дисәм, минем дә хәзер дусларым юк бүгенге көндә. Безнең вакытыбыз гына юк. Без инде әлбәттә барсына җыярга тырышабыз. Әмма менә аңа карата, ничек дип әйтим, начар гадәтләре булган кешеләр, минем дә андый кешеләрем юк хәзерге вакытта. Без бер-беребезгә менә шулай итеп ярдәм итәбез. Ул әлбәттә инде хатын-кызның акылы буенча эшләнеп торган әйбердер дип уйлыйм. Мин хәзер үземне теге мактап утырам түгел. Юк, бу шын барлык. Әмма өйләнешкән вакыттагы менә ул кирәкмәс кешеләр инде хәзер безнең арада юк. Алар үзләреннән үзләре менә шулай юкка чыктылар. Анар бит Зөлфира, ул гаилә нык булса, анда дуслар артык күп булмый. Юк. Чөнки гаиләдә син бер-берең өчен дуста, син бер-берең өчен ул сөйәркәдә, бер-берең өчен ул терәктә, гомумән
берничә төрле менә шушындай күп кырлы якын Шәхес булырга кешегә тиешсең, әйләнә. әйе. Шуңа күрә ул бик дөрес әйбер. Менә Зөлфирә, бүген Аллага шөкер бар да әйбәт, бит. Аллаһа шөкер. Сез бүген сәхнәдә. Аллаһа шөкер. Кызыгыз үсә, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Ләкин бит ул менә тормыш шундый нәрсә, сәхнәдә бит ул вакытлай бер. Аны Әйе. аңлый да белергә кирәк, Әйе. бит. Менә сез үзегезнең киләчәкне ничегрәк күз алдына китерәсез? Мин үзебезнең киләчәгебезне күз алдына китерәм бер бик матур гына йортта. Зур тәрәзәле булырга тиеш. Анда минем рассадаларым булырга тиеш. Әлбәттә, минем зур бакчам булачак. Бик күп балаларыбыз булачак. Итеп күз алдына китерәм, минем бер бала белән генә шикләнеп калмаска иде. Алла берсе сәламәтлегебез генә булсын. Әле кичә генә алмас әйтәм, без малай артыннан кайчан барабыз? Алмаз нәрсә ди? Алмаз килә инде. Син җырлыйсың килмәме әле? Мин әйтәм, үсә бит балабыз, Аллаһа шөкер дим. Әбиләре исән сау булганда алып кайтырга кирәк инде дим. Әлбәттә. Һәм әлбәттә икебез дә сау сәламәт булып, икебез дә ябык булып түгел, таза тәндә булып, менә безнең әбиләребез, бабайларыбыз шикелле мин алмасында бабайыма охшатып сайладым дисәм була. Чөнки ул да нәкъ шундый зур гәүдәле теге ир кеше, ир заты эшлим дип торган. Һәм анда безнең ике әниебез булачак, бабабыз да булачак, Алла берсе, әниләребез намазда булачак, үзебез дә намазда булачак, Алла теләсә. Һәм шундый матур, бәхетле ял көннәре сайын туганнарыбызны җыеп, ашлар үткәреп, менә шулай тыныч, матур картлык дип күз алдыма китерәм мин үзебезне. Ну, бу бик картайгаштың әле минем эшләр дәртебез әле безнең бик озак елларга җитәчәк, Алла берсе. Дөньялар гына тыныч булсын. Тизрәк тынычлансын дөньялар. Менә бөтен дөнья тынычлансын. Аналар да бәхетле булсыннар, балалар да бәхетле булсыннар, балалар акыллы, иманлы, тәрбияле булсыннар. Аналарга зирәк акыл бирсеннәр, ата-аналарга балаларын дөрес тәрбияләр өчен мин анда бик телим инде. Безгә акыл бир, Раббым, шушы сабыйны дөрес итеп тәрбияләр өчен. Чөнки без аны үзебезчә тәрбияләргә теләрбез. Мин аны апага да бер көн әйтәм, безне әти белән әни ничек тәрбияләгәннәр икән. Безне әти белән әни эшләтте дип әйтә. Тыныч, матур дөньяларда яшь татар итеп үстергә насыйп итсен. Татар, мөселман итеп үстергә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Зөлфирә, менә хәзерге әйтеп үткән хыялларыгызда, менә әйтеп үткән шушы барлык тилекләрегездә Худайның амин дигән сәгатенә туры килсен һәм кабул булсыннар иде. Сәхнәдә әле чынлап та бик озак тамашачының күңелен яулап, менә шул халкыбызның тамашачының яраткан җырчылары, яраткан пары булып иҗат итәргә язсын сезгә. Бүгенге әңгәмәдә менә шулай эчкерсез сөйләшүегез өчен, гомумән тапшыруга килүегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бик рәхәт булды, Зөлфирә. Аллаһ рәхмәт ясын. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт ясын. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта татар эстрадасының популяр җырчысы, тамашачыларның яраткан җырчысы Зөлфирә Шәйдуллина Мирзаянова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.